Каданған рәссамы Рәсәй рәссамдары союзы агзаһы Раушания Бәдретдинованың «Тормыш дәвам итә» дип исемләнгән күргәзмәһе асылды. Тантаналы сарала югары уку йорты коллективы, студенттар катнашты. Шулай ук авторның ижадташ дуслары ла сакырылгайны. Экспозицияла авторның гаилә кыйммәтләре, буындар бәйләнеше, илһөярлек төшенсәләрен сагылдырган картиналар урын алган. Бу күргәзмәдә мин күрсәтергә теләдем иң нык шул әти-әни сүзләре, Кортәнинең ничек ул намаз укыганын. Студентлар өчен мин беренче күргәзмә оештырдым. Кызым да монда укыгач, мин теләдем алар күрсеннәр матурлыкны да үзенчә минем призма аша шушы гомердә яктылык күбрәк дип. Безнең университетта, технический университет булса да, шундый менә выставкалар, күргәзмәләр булу уже бик яхшы дип уйлыйм. Потому что безнең студентлар бит инде шәкертләр дибез, алар математик яктан күбрәк уйлайлар. Шуның өчен күңелдә икенче төрле хисләр булу өчен шундый күргәзмәләр минем уйлавымча булырга тиеш. Күргәзмәдәге картиналар менән махсус хәрби операциялә катнашучыларның якындары ла танышты. Уларга уку йорты итәкчелегеннән гөлләмәләр бүләк ителде. Экспозицияны асу тантанаһында илһөярлек рухындагы йырдар яңгыраны. Заман батырдары, алгы һыдыктагыларга терәк булу мөһимлеге билдәләнде. Күргәзмәгә килүчеләр фикеренчә, хәрбиләрнең каһарманлыгы турында сәнгать әсәрләре яшь буынды илһөярлек рухында тәрбияләүдә зур әһәмияткә ия. Шушы картиналарны карап, менә күңелләр тынычланды. Бик матур мәгънәле картиналар. Зур рәхмәт чакырган өчен. Безне онытмайлар, бар җиргә дә чакыралар, выставкаларга да, конкурсларга да, спортивный мероприятиелар менә